Табигать халкын кыштан уянып, кояш йылы нурлары менән бар яһанды уяткан мәлдә, дөньяла иң ягымлы катын-кызларның бере Татьяна Николай кызы Азнагылова күркәм байрамын, алтын юбилейын каршылай. Ошо уңайдан без хезмәткәрләре уны ысын күңелдән тәбрик итәбез. Татьяна Николай кызы 20 елдан артык халыкты социаль яклау өлкәһендә намыслы хезмәт итә. 2000 елдан Өфө калаһының Дим районы халыкты социаль яклау идарәһендә эшләй башлай. Бүгенге көндә республика халыкты социаль яклау үдәгенең Өфө районы филиалында директор урынбасары булып эшләй. Ул бөтә белемен, көсен авыр тормыш хәлендә калгандарга ярдәм итүгә юнәлткән. Үз эшенең остаһы һәм тәҗрибәле җитәкче. Шул ук вакытта ул кайгыртусан һәм яраткан катын, хәстәрлекле әсәй дә тугандары өчен кадерле апай, ата-әсәһе өчен игътибарлы балала. Хөрмәтле Татьяна Николай кызы, ошо матур байрамыгыз белән котлап һезгә иң изге теләкләребезне генә юллайбыз. Без һездә киң күңелле, үз хезмәтен yerine yetkirib башкаручы, һәр вакыт ярдәмсыл хезмәткәр, талапсан һәм шул ук вакытта гадел җитәкче буларак та беләбез. Киләсәк тормышыгыз һәргә ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәт көндәр, ак бәхеттәр балаларыгыздан күңел йылыһын тоеп, изгелекләрен күреп, тормыш иптәшегез Радик Дамир улы менән бәхетле тигез гомер кичерүегезне теләйбез. Әгәр шулай ябай һәм кешелекле, олы янлы, һәр вакыттагыса сабыр булып калыгыз. Яныгызда һәр сак тугры дусларыгыз, ышанычлы хезмәттәшләрегез булһын. Зәп-зәгәр бөгән күктәр, гүя махсус киенгән. Һездән туган көн бүген дип бар табигать һөенгән. Ямгә төреп табигатьте ергә бүген яз килгән. Һездән туган көн булаһын, яз да әйтерһең белгән. Саф йөрәктән котлавыбыз йыр булып һезгә барһын. Бүгенге байрам гомергә истәлек булып калһын. Һезгә зур хөрмәт менән республиканың халыкты социаль яклау үдәгенең Өфө районы филиалы коллективы. Хөрмәтле Татьяна Николаевна, хезмәттәшләрегез һездән өчен матур йырды хайлаган. Рәхим итеп тыңлагыз. Мизгелдәрдә хагынып көтәбез, гомердер һиҙелмәй үтә. Йөрәктәрҙе әрнетеп бөтөп, кемдәрҙер мәңгелеккә китә. Яҡты донъяларға бер тыуғас, йәшәргә ине туйғанысы. Яҡты донъяларҙан кем туйған, йәшәт Ходай йөҙҙәр тулғансы. Тәҡдирҙәр яҙылған маңғайға, урап үтеп булмай яҙмышты. Бәхет өсөн ергә тыуғаныбыҙ, гөлгә күмер өсөн тормошты. Яҡты донъяларға бер тыуғас, йәшәргә ине туйғансы. Яҡты донъяларҙан кем туйған, йәшәт Ходай йөҙҙәр тулғансы. Барыр юлыбыҙ яҡты булһын, бөтмәһен донъя мәшәҡәте. Иҫән һау булғанда туғандар, йәшәүҙәрҙең шунда рәхәте. Яҡты донъяларға бер тыуғас, йәшәргә ине туйғансы.
йөҙҙәр тулғансын. Яҡты донъяларҙан кем туйған, йәшәт Хоҙай йөҙҙәр тулғансын.